Күз алдыма китерәсе килеп, гасырларны үтәм уй аша. Ни дисәң дә, безнең тирән тамыр, буталчык һәм бөрма юллар белән болгарларга барып тоташа. Йөзәр генә түгел, меңәр еллар аерса да безне тамырдан, тарих катламнары арасында әллә ничә тапкыр үзгәрсәк тә, без барыбер шул ук тамырдан. Инкар итеп булмый, ни дисәк тә, мең кат үлеп, мең кат терелсәк тә, тарихларда шаһид булып калган безнең тамырларда әле һаман болгарлардан кергән канага. Үз тамырын үзе һич корытмас, сөендермәс барыбер ятларны. Уттан алып суга салсалар да, бөгеп булмас бөек татарны. Дәрәҗәсен нык күтәрик халкыбызның, һәм яңартыйк үтә гаяр татар рухын. Яклыйк, саклыйк тир кан сеңгән җиребезне, һәр буынны кеше иткән телебезне. Уелып язылган борынгы таш китапларны утлы гасырлар аша исән китереп, дөнья хәтеренә
куша алу ылпатлыга, ул синдәдер. Калбиңдәге дала моңы, урман сыры, дәрья куәте, таулар горурлыгы, ул синдәдер. Бөек телләр арасында үз бөеклегеңне кылычымы белән түгел, тыныч җырың белән раслый алу инсафлыгы, ул синдәдер, газиз ана теле. Һич югалмас бөек татар халкы, дәрәҗәсен белеп яшнәсә, нигезенә бәйләп тамырлары, Идел йортны данлап яшәсә. Мирас булып безгә тапшырылган, бабайларның сөякләре, газизләрдән газиз ана теле, дастаннары, риваятләре, бабайлардан мирас идел. Ягъни
кич, хөрмәтле Казанлылар, исәнмесез мөхтәрәм концертыбыз кунаклары. Сезне Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге премия иясе Актаныш районы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле сәламлый. Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбленең 8нче сезон концерт программасы туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ялы уңаеннан әзерләнде. Бүгенге җырларыбыз, моңнарыбыз сезнең күңелләрегезгә хуш килер дигән теләктә калабыз, хөрмәтле тамашачылар. Сезнең игътибарыгызга Шотланд ватаным җырын тәкъдим итәбез. Халыклар дуслыгы йорты, Мирас уен кораллары ансамбле һәм ансамблебезнең солисты Фәнис Яхин. Яңа көн башланды туган җиремдә, шыры яңгырыйлым күгендә. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Шаулый диңгез кебек будай чайкала, ярсып эшлибез җәйбәт кара. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Ул синең байлыгың ватаным туган, хезмәтчел халкың сиңа җырлыйдан. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Башланды туган җиремдә, шыры яңгырыйлым күгендә. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Яшьләр кыю халык эшлигәйлә шатланырлык хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Хезмәт белән дан казаныйк ватаныбыз урлый. Авыл яшьләре биюе. Солист Илдар Хатмуллин.
Мирас уен құралары ансамбле. Көчле алкышлар, хөрмәтле тамашачылар. Ансамбльнең җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган артисты Рөстәм Рахматуллин. Флейтада Гөлнара Ярмиева. Када Лира Насибуллина. Бас гитарада Руслан Сайфин. Һәм бәрмә уен құраларында Максим Куприянов. Мирас уен құралары ансамбле. Ут күршеләр булып яшик әле. Охшаш безнең телләр, гадәтләр, тынычлык һәм дуслык чәчәк атсын. Уртак безнең җирдә теләкләр. Сәхнәдә башкорт биюе Әминә. Солистлар Рузилә һәм Артур Нигъматуллиннар.
Нинди güzel, матур минем халкым, сәхнәләргә килеп чыга балкып, хай кызлары, сылулардан сылу, эх егетләр, бәхет татар булу, эх туганнар, бәхет татар булу. Мин дөньяга татар булып туганмын. Бу зур бәхет. Әнием дип, саф татар телендә иң газиз кешемә дәшә алам. Бу горурлык. Әйе, әнигә генә ярату хисләрен бары тик туган телдә җиткереп була. Әнкәй синең куллар, җырлый ансамблебезнең солисты Наил Мөхәммәтҗанов. Ишекләргә салган кулларым, соңгы телмәләрем миңа биреп, үзе коры калган кулларым, соңгы телмәләрем Синең куллар керләрмене явап, тупасланып биткән кулларым, утта пешеп салкыннарда ешеп, сөялләнеп биткән кулларым, утта пешеп салкыннарда ешеп, сөялләнеп биткән кулларым. Яшьлек кызлар кулына да алыштырмам синең кулыңны, шул кулларың белән тагын бер кат иркәләши әнкәй кулыңны, шул кулларың белән тагын бер кат иркәләши әнкәй кулыңны.
Концертыбызны Агыйдел ансамбле каршында эшләп килүче. Ансамбле безнең дәвамчылары Ак инеш балалары бию ансамбле дәвам итә. Пешән өсте. Ансамбльнең җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Фатхулина. Карагыз әле. Кызлар сәлем! Agıйделдә вакара хатаралар ултыннары, Агыйделдә вакара хатаралар ултыннары. Яр буенда күңел аша егет кызлары, егетләре кызлары. Яр буенда күңел аша егетләре кызлары, егетләре кызлары.
балык үләк итәм, сириннәр сөйгәнемә, сириннәр сөйгәнемә. Үзе балык үләк итәм, сириннәр сөйгәнемә, сириннәр сөйгәнемә. Күңелләрдә генә калды паралар.
Солистлар Анна Паскуддинова, Артур Нигматуллин.
Зәңгәр күзің күз кірпігің, тибрәндеріп қарама. Көз қарашың оқ шекілі, йөрәгемә қадала. Зәңгәр күзің күз кірпігің, тибрәндеріп қарама. Көз қарашың оқ шекілі, йөрәгемә қадала. Әй бітірәшәк зәңгәр күз, әйтмән бәғрим, ауыр сөз. Әй бітірәшәк зәңгәр күз, әйтмән бәғрим, ауыр сөз. Зәңгәр күзләр, бүдірә шәшләр, алар безгә тиң түгел. Тиң түгеллеген дә беләм, өзлек сөя яшь күңел. Зәңгәр күзләр, бүдірә шәшләр, алар безгә тиң түгел. Тиң түгеллеген дә беләм, өзлек сөя яшь күңел. Әй бүдірә шәш зәңгәр күз, әйтмән бәғрим, ауыр сөз. Әй бүдірә шәш зәңгәр күз, әйтмән бәғрим, ауыр сөз. Зәңгәр күзің оқшатамын, зәңгәр таң йолдызына. Бүдірә шәшің оқшатамын, диңгезнең дулкынына. Зәңгәр күзің оқшатамын, зәңгәр таң йолдызына. Бүдірә шәшің оқшатамын, дулкынына, диңгезнең дулкынына. Әй бүдірә шәш зәңгәр күз, әйтмән бәғрим, ауыр сөз. Зәңгәр күзің оқшатамын, зәңгәр таң йолдызына. Бүдірә шәшің оқшатамын, дулкынына, диңгезнең дулкынына. Әй
Акты ярсып кар сулары, шулдыр инде язның ярсып ташулары. Акты безнең кар өстендә калган эзләр, акты елап икәү бергә салган эзләр. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым, син минем сагышларым. Язлар килә, язлар китә, сулар ага, көннәр ага, айлар ага, еллар ага. Айларның да, елларның да, суларның да агышыннан эзләр кала, эзләр кала. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым, син минем сагышларым. Айлар ага, еллар ага, сулар ага, бөтен нәрсә тулган кебек кар астына. Ага, сулар, айлар ага, еллар ага, агышында күрәм синең карашыңда. Син гомер агышларым, син минем сагышларым, син минем шатлык идең, югалту табышларым, син минем сагышларым, син гомер шагыда исеме төшерермен. Бергә
чәчкә бар, өзмим синең төсле ул. Уртасында бер чәчкә бар, өзмим синең төсле ул. Тәрәзә төбен излеген, сандугач кунаклаган, биздермием, сагынам сиздермием. Кунаклаган, биздермием, сагынам сиздермием. Тәрәзә ачсам гүл күрәм, ишек ачсам күк күрәм. Сез дусларның нурлы жүзен, кояш белән тик күрәм. Сез дусларның нурлы жүзен, кояш белән тик күрәм. Болытларда җиләр исә, чәчкәләргә шул чәчкәләр арасыннан özлим сине сагынып. Шул чәчкәләр арасыннан özлим сине сагынып. Шул чәчкәләр арасыннан özлим сине сагынып. Özлим сине сагынып. солист Ленар Дмитриев.
Әйттірі типтірі ситтірі киттірі дүния өзі біздікі. Әйттірі типтірі ситтірі киттірі дүния өзі біздікі. Сүррәләр икән Себергә Себер булыр біздікі. Сүррәләр икән Себергә Себер булыр біздікі. Сәхнәдә Сөн буе татарлары вокаль-хореографик композициясы. Солистлар Анна Фасходдинова, Ленар Дмитриев. Thank you.
бейіп яшигәре дөнья үзебезнеке. Җырлап яшигәре дөнья үзебезнеке. Бик кайгыларга, ал чәчәк күп яшәгәне биреш бик кайгыларга. Җырламый кем җырласын безнең чагыбыз. Айли, айли, безнең шундый чагыбыз. Айли, айли, безнең шундый чагыбыз. Җырлыйганы, ана тормаслык итеп.
Татарстан минем республикам. Россияның матур җирендә батырларны күрсәң гаҗәпләнмә. Батырлар күп татар илендә. Без татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе бер бәхет. Яшибез без гүзәл җиребездә бар халыклар белән берләшеп. Найдешь страну на свете, краше родины моей, все края земли моей в рассвете, без конца простор полей, светит солнышко на небе ясное. Шумят поля, Россия вольная, страна прекрасная, родимый край, моя земля. Россия вольная, страна прекрасная, родимый край, моя земля. Сәхнәдә Ак инеш балалар дию ансамбле.
ине гомер буе таңда шулай жүрергә, язсын ине гомер буе таңда шулай жүрергә. Тугай, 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 тугай да сайрый тугай, һаман шулай безгә соклана бугай. Бие икән йортыгызда якты яңалыктыгыз, турыгызда düşәйләнеп каты икән йортыгыз. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Урам буе, юл буела, идел буе суюла, беттем җаным чыгарсын дип йокламадым төн буе. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Алма бакчасына кереп, алмага үрендеңме, яна йөрәк ялкынланып көтелеп күренмиме. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Атып бергә басайын әле, уйнап көлеп җырлап биек күңел ачайын әле. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Ай дубыр тупая, зәңгәр яулыгыңны бәйләп кая бардың син кая. Хөрмәтле тамашачылар, концертыбызның тантаналы өлешенә күчәбез һәм сәхнә түренә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының вәкаләтле вәкиле Фәния Фәиз кызы Козыреваны чакырабыз. Фәния ханым, рәхим итегез сәхнәгә. Добрый вечер, дорогие друзья. Сегодня я впервые, честно скажу вам, попала на такое замечательное мероприятие, отчетный концерт нашего государственного ансамбля «Агыйдел». Получила огромное удовольствие, так же, как и вы все. И хочу выразить благодарность и всему коллективу, и руководителю коллектива за ваш труд, за талант, за то, что вы радуете нас. Желаю вам и в дальнейшем благополучия, новых идей. Пусть все у вас сложится хорошо. Спасибо. Бик зур рәхмәт изге теләкләрегезгә һәм хәзер бүләкләү өлешенә күчик. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән бүләкләнә. Ансамбльнең җитәкчесе Лилия Мәүләви кызы Ялалова. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Мәүләвиева. Безнең җитәкчебезгә көчле алкышлар, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы мактау грамоталары белән бүләкләнәләр. Татарстан Республикасының автономияле мәдәни дәүләт учреждениесе Агыйдел җыр һәм бию ансамбле балет артисты Рузилә Рамил кызы Нугманова. Ленар Дмитриев, Ленар Геннадий улы. Агыйдел җыр һәм бию ансамбле режиссер куючысы Наил Илшат улы Мөхәммәтҗанов. Бик
Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Һәм инде әле безнең моның белән генә тәмамланмый. Әлеге бүләкләр якташыбыз Татарстан Республикасы Челтәр компаниясының генераль директоры Илшат Шәйх улы Фәрдиевтан. Матур чәчәкләр. Бүләкләрегез, ихтирамыгыз өчен зур рәхмәт. Илшат Шәйхович. Әлеге чәчәкләребез Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллияте директоры Әлфирә Гилмуловнадан. Әлфирә Гилмуловна, бик зур рәхмәт сезгә дә. Хөрмәтле тамашачылар, бәйрәмебезнең нәкъ шушы урынында, сәхнә түренә Казан шәһәрендә яшәүче Актаныш якташлар рәисе Васим Хуҗаян улы Вахитовны чакырабыз. Васим әфәнде, рәхим итегез сәхнә түренә. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле казанлылар. Сезгә Актаныш районы халкы исеменнән, Агыйдел җыр бию ансамбле коллектив исеменнән, Казандагы якташлар, Актаныш якташлар җәмгыяте исеменнән бүгенге концертка зур шушындый иҗат чарасына бердәм килгәнегез өчен чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Сезгә иҗат уңышлары, саулык, сәламәтлек, иң изге теләкләр насип булсын. Инде Агыйдел җыр бию дәүләт ансамбленә тарихын әйтсәк, инде ул 70-нче елларда Актанышта хасил булды. Аның исеме дә Агыйдел. Күп кеше әйтергә мөмкин. Ни өчен Агыйдел соң бу? Ни өчен Актаныш белән бәйле? Чөнки Актаныш ул Агыйдел буена урнашкан. Мәшһүр Агыйдел буенда. Шундай ямлы табигатьнең матур кочагында. Шушы табигатьтән чыккан моңлар, җырлар шушы халыкка бирелә. Шуңа күрә безнең данлыклы җырчыбыз да Россиянең, РСФСРның атказанган, Татарстанның халык артисткасы Әлфия абабыз да Актаныштан. Без үзебезнең беренче президентыбыз мәшһүр Минтимер Шәрипович Шәймиев белән горурланабыз. Гомумән Актанышлар, Актаныш районы Татарстанның иң ерактагы көнчыгыш районы. 400 километрдан артык. Шуңа Татарстанда иң беренче кояш Актанышта чыга, иң беренче таң Актанышта чыга. Шуңа күрә алар алданрак торалар, башка районнарга карый. Шуңа күрә тырышып эшлиләр, 2 сәгать шамасы алдан торгач бит инде. Ну соң яталар, көннәрен эшлиләр, кичләрен шушындый җыр концертка багышлыйлар. Шуңа күрә ул Актаныш халкы хезмәттә дә, иҗатта да алынды. Шуңа күрә рәхмәт аларга. Инде бүгенге җырның концертның программасы да менә милләтләр дуслыгына багышланган. Быел менә татар телен саклау, аны үстерү җылы, аларның репертуарында бик күп татар җырлары, бик күп милләт җырлары, чөнки безнең Татарстаныбыз күп милләтле республика, Россия бик күп милләтле, шушындый безнең дәүләтебез. Аларның шушы тату яшәүләре, нинди милләт булуга карамастан, без бөтен Европага, бөтен дөньяга шушындый үрнәк матур булып торабыз. Инде килгәндә Агыйдел ансамбле ул Россиянең күп кенә өлкәләрендә чыгыш ясый, күп кенә җирләрендә чыгыш ясый. Шуның өчен дә аңа моннан киләсе елга аларның юбилее 10 ел була, аларга дәүләт исем биргәнгә. Шуңа күрә дә ул дәүләт исемен алды.
Татарстан жыр бию дәүләт ансамбле дип. Шуңа күрә без алар белән горурланабыз. Ул безнең актанышның йөзек кашы, ул безнең республикабызның йөзек кашы. Шуңа күрә актаныш якташлар исеменнән аның җитәкчесе Лилия ханымга Татарстанның атказанган сәнгать работнигына актанышларның көмеш медален тапшырабыз. Һәм шушы мактау язмаларын тапшырырга рөхсәт итегез. Котлыйбыз. Лилия ханым. Исемле көмеш медаль якташларыбызга. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт изге теләкләрегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алдыгызда бүген чыгыш ясады. Татарстан Республикасының Муса Җәлил исемендәге премия иясе, Актаныш районы Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле коллективы. Ансамблебезнең сәнгать җитәкчесе һәм баш балетмейстеры Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Фатхуллина. Балетмейстерлар Илдар Хатмуллин, Анна Фасхуддинова. Ансамбльнең баш хормейстеры Наил Мөхәммәтҗанов. Хормейстер Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Лилия Мустафина. Шулай ук биюче солистларыбыз белән якыннан таныштырып үтәбез. Рузилә һәм Артур Нигъматуллиннар. Ленар Дмитриев. Инзилә Минниханова. Рамиль Глимнуров. Ризалә Гафарова. Нуршат Гинатуллин. Һәм Рамазан Шайхетдинов. Концертыбыз кунаклары Мирас уен кораллары ансамбле. Ак инеш балалар бию ансамбле. Музыкаль бизәлеш өчен җаваплы Салават Фатхуллин. Тавыш операторлары Ленар Хаҗиев, Александр Королев. Видео операторлары Диләрә Ахметханова, Алмазия Хаҗиева, Радик Шарафиев. Ансамблебезнең директоры Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Илия Ялалова. Концертыбызны алып бардылар Инсия Габдуллина, Камил Ямилов. Хөрмәтле Казан тамашачылары, хөрмәтле якташлар, инде бер генә сүз, ул да булса инде чын күңелдән Эңгел апшының сәламнәрен, Актаныш халкының сәламнәрен сезгә җиткерәсебез килә. Һәм инде зур рәхмәтләребезне әйтәбез Васим Хуҗаганы сезгә, сезнең ярдәм белән бу бәйрәм, бу хәтле күркәм барып чыкмас иде. Һәм инде шулай ук Мирас ансамблена чын күңелдән рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Кадим Надирович, сезнең командага чын күңелдән рәхмәтләребез. Һәм инде кем шушы ансамбльнең эшенә үзенең көчен түккән, һәрберсенә чын күңелдән рәхмәт. Һәм инде иң олы рәхмәтләр хөрмәтле тамашачылар сезгә. Инде килгәнегез өчен, алкышларыгыз өчен. Алга таба да шулай матур чараларда күрешергә насип булсын. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, көчле алкышларыгыз, җылы карашларыгыз өчен, бүгенге катлаулы вазгыятьтә безнең белән булганыгыз өчен чиксез рәхмәтләребезне җиткерәбез.
Халкыбызны, илебезне, телебезне саклап, яклап, дөньябызда тату, мул яшик, очрашулар насыйп булсын. Хөрмәтле тамашачылар.